Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, ана телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып торабыз. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта. Шәхесләр сәхифәсендә Разил Вәлиев. Мин бүген киләчәк турында уйлыйм. Киләчәктә мин нинди гамәлләр кылырга ниятлим, нинди әсәрләр язырга ниятлим. Аның өчен нишләргә кирәк? Яшәргә кирәк. Спас районында Абдулла Алишны искә алдылар. Тукай шигърияттә булса, Алиш прозада бөек язучыбыз. Дондагы Ростовтагы оста куллы татарлар. Әйтәм, юк, бу вакыт югалмаган, бу вакыт күренеп кала. Халык күрә, халык бара, син киләсең. Урал сандугачы гран-приның беренче иясе Руслан Ваккасов. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Казахстанда халкыбызның ерак юлга җибәрү йоласын яңарттылар. Менә мин дә китәм ерактарга, Туган ягым синнән аерылып. Ул үзе бер энциклопедия. Теләсә кайсы вакыйгага үз фикере бар. Замандашлары турында күпләр белмәгән мәгълүматлар иясе дә ул. Сүз күренекле шәхес Разил Вәлиев турында. Татарстанның халык шагыйре, прозаик, драматург, Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты ул. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә Разил Вәлиевнең Яшик әле дип аталган иҗат кичәсе узды. Татар милләте өчен янып яшәүче шәхес турында Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Мин Казанда сине эзләп таптым, Мин Казанда бәхет юрадым. Тыштан тыйнак, тыныч кына булып күренсә дә, тынгысыз күңелле, сизгер йөрәкле ул. Хис-кичерешләре әсәрләрендә. Разил Вәлиев җор телле, шаян, дуслары да күп аның. Мөдәррис Әгъләмов, яки анда бит Зөлфәт, Разил Вәлиев, Рәдиф Гатауллин, Ринат Харислар, алар барысы бергә, бөтенесе бергә без болганып яши торган идек, аралашып яши торган идек. Кайчагында бәхәсләшеп тә алабыз, кайчагында инде спорга да керәбез дигән шикелле. Ләкин ул сабырлыгы белән аерылып торадыр. Ул кычкырып, чәчрәп торып кешенең чыраена бәрми, сүз белән андаймы, ул сабыр гына тыңлап утыра да кирәк сүзен әйтә. Әгәр дә син гади булмасаң, сине халык кабул итми. Халык бит ул үзенең күңеленә якын кешеләрне генә кабул итә ала. Шуңа күрә мин артык үземне купайтып, бик катлауландырып күрсәтергә теләмим. Эштә минем әллә нәрсәләр кайный, анда әллә нинди вулканнар бардыр минем эчемдә. Әмма ләкин ул вулканнарны мин халыкка очрашкан вакытта кешеләргә нишләп мин күрсәтеп бирергә тиеш? Мин аны күбрәк әсәрләремә кертәм. Әгәр дә мине ныклап торып аңларга теләгән кешеләр бар икән, алар инде минем белән сөйләшеп кенә калмасыннар, минем әсәрләремне дә укысыннар икән. Бу дөньяның мин бер кисәк чиге. Мин кечкенә генә материк. Таулар да бар миндә, упкыннар да. Батырлык бар миндә, матурлык. Разил Вәлиев гаҗәеп укымышлы, һәр вакыйгага карата фикерен белдерә, һәр шәхескә шигыре туа. Минем экспромт дигән шигырем бар, мин аны бер утыруда тиз генә яздым. Аннан соң минем бар бер гомерем җитәрме дигән, аны Ринат Ибраһимов та җырлый иде, ул көйгә дә салынган, Рәшит Абдуллин музыкасы. Аны да мин бик тиз яздым. Аннан соң минем иң беренче язылган җырымның сүзләре, җырның сүзләре ул Дулкын дип атала. Аны мин 1968 елда Илһам Шакиров соравы буенча язган идем. Ул да бер сәгать эчендә язылды, чөнки Илһам агай миңа артык вакыт бирмәде. Әмма ләкин минем еллар буена язган шигырьләрем дә бар. Разил абыйның бары тик шигырьләре искиткеч, һәрбер җырга салынган Разил абының сүзләре булган чакта, ул бөтенеседән җиктереп менә күңелебездә кереп кала. Шул ук мин Казанга хыял булып кайтам. Менә бу җырымда бәхетем баш каласы. Безнең, минем яраткан үз туган шәһәрем турында язылган бит инде, әйме? Казан урамнары бер алманы бишкә бүләек, Сөембикә җырлары халык телендә. Моңа өстәп драматургияда да үзен тапкан ул. Әйдә барыйк, кызлар карыйк, Әй машина, машина җитте минем башыма спектакльләре татар сәхнәләрендә гөрләп барды. Разил Вәлиевның кечкенәдән иң яраткан әсәре Антуан де Сент-Экзюпериның Нәни принц әкияте була. Татар балалары да яхшы әсәрләр белән танышсын дигән фикер белән күп кенә чит ил әкиятен дә тәрҗемә иткән ул. Миңа инде үземә, прозаик буларак, Разил абыйның бигрәк тә проза әсәрләре кадерле. Һәм инде аның менә Эт кояшы дигән повесте, студент вакытта Мәскәүдә язган повесте, минем өчен бигрәк тә иң яраткан әсәрләрем арасына керә. Ул татар әдәбиятына яңалык килгән, алып килгән әсәрләрнең берсе дип саныйм мин. Публицист әле ул бик яхшы. Аның менә ул публицистик китабын да мин еш кына кулыма алам, укып алырга, теге фикерләргә. Разил беркемне дә кабатламый торган бик оригиналь, бик акыллы, бер үк вакытта юморист, әй бит, интеллектуаль белемле, Бик уңган, эшкә сәләтле, әй бит, һәм беркайчан да зарланмас, беркайчан да алдашмас, әй бит, бары тик теге вәгъдә бирә икән эшлим дип, эшли, әй бит, чын мәгънәсендә халык улы, халык, ил улы. Разил Вәлиев 12 ел Милли китапханәне җитәкләгән, инде 30 елдан артык Җыен хәйрия фондында. Оешма Шәхесләребез сериясеннән 80 китап бастырып чыгарган. Менә безнең ничәмә-ничә 100 еллар буена дәүләтебез булмаган, хөкүмәтебез булмаган, җитәкчебез булмаган, ә халыкны кем әйдәп алып барган? Шәхесләр. Шәхесләр үз тирәсенә җыйган халыкны, аларга аң-белем биргән, аларны алга әйдәгән. Шуңа күрә без шәхесләребезне барларга тиеш, аны халыкка күрсәтергә тиеш һәм бигрәк тә яшь буын менә шушы шәхесләрне турында өйрәнеп, белеп, үрнәк алып үсәргә тиешләр. Казанда укыганда да, Мәскәүдә укып йөргәндә дә Шушы безнең Түбән Кама язучыларының хәле белән кызыксынадыр, һәрвакыт аның язмышы белән, кемнәр анда оста шигырь яза, кемнәр күләмле әсәрләр өстендә эшли. Кыскасы, бервакытта да ул битараф булмады, якташларының белән язмышы белән һәрвакыт кызыксынып торды. Разил Вәлиевның шулкадәр тырышлыгы, хезмәт сөючәнлеге кечкенәдән авылда җигелеп эшләп үсүеннән дә киләдер. Түбән Кама районы Ташлык авылында дөньяга килә. Сигез бала арасында иң олысы булган. Әтисе колхоз рәисе, нык куллы, эшкә оста кеше. Разил Вәлиевнең әтисе Исмәгыйль абый, Озын Исмәгыйль дип йөртәләр, ул бик таза кеше булган. Ике потлы герне капкадан атып уйный торган булган. Менә атасы баласы Разил дә көрәшче. Физик яктан теге мәйданга чыгып көрәшми, ләкин ул сәясәт мәйданында көрәшә иде. Телне саклау буенча, ана телен саклау буенча. Татар халкының мәнфәгатьләрен яклау буенча Туфан белән алар икесе дус булдылар. Һәм ике депутат алар бик көч, күп көчкә ияләр иде һәм дөресен генә әйткәндә, алар үзләренең сүзен әйтеп, кайбер теге ниләргә, карарларга үзгәреш тә кертә бардылар. Без аның белән Югары Советта эшләгәндә, мин рәис, парламент рәисе, ул комитет рәисе. Авыр чакта алар безгә терәк булдылар. Разил Вәлиев, Туфан Миңнуллин, Роберт Мөгаллимович бар иде. Бу республиканың бүгенгесенә һәм киләчәгенә, үзебезнең татар телен саклауда, милли телебезне, ата-анабыз телебезне зур өлеш керткән шәхес. Рәхмәт сиңа. Зур эшләр башкару өчен шәхеснең тылы нык булырга тиеш. Хатыны Алия белән Мәскәүдә әдәбият институтында укыганда таныша. Шунда ук өйләнә, гаиләне тәэмин итү өчен төннәрен эшли торган була. Разил Вәлиев, Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемендәге премияләр лауреаты, бихисап мактаулы орден-медальләр иясе. Аның биографиясе Бөтендөнья шәхесләр энциклопедиясенә дә кертелгән. Шулай ук аңа заманында АКШтагы биографик институт Егерменче гасыр кешесе дигән мактаулы исем дә тапшырган. Бүгенге кичәне без Яшик әле дип атадык. Әгәр дә яшәсәк, әгәр дә исән-сау булсак, әле бик тә халкыбыз өчен кирәкле гамәлләр дә кылырга тырышырбыз, әсәрләр дә язырбыз. Ә минем язасы әсәрләрем, башланган, башланмаган әсәрләрем әле искиткеч күп. Разил Вәлиев 75 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Шушы вакыт эчендә 75 китабы басылып чыккан. Бүген дә ул милләт, әдәбият язмышы өчен борчылып, кулыннан килгәнне эшләп яши. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сер түгел, совет хакимияте елларында аның исеме Бөек Ватан сугышының башка каһарманнары шәүләсендәрәк кала килде. Китаплары да ел саен зур тиражлар белән басылмады, һәйкәлләр дә куелмады. Сүзебез узган гасырның танылган балалар шагыйре, җәлилче Абдулла Алиш хакында бара. Язучының туган ягы, республикабызның Спас районында аның хөрмәтенә ел саен зурлап искә алу чаралары уза. Абдулла Алишның туганнары, Казан язучылары һәм тирә-күрше төбәкләрдән килгән күпсанлы кунаклар катнашында быел үткән искә алу кичәсеннән хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Узган гасырның танылган шагыйре Абдулла Алиш борынгы Болгардан 60 чакрымда урнашкан Көек авылында 1908 елда дөньяга килә. Аның туган авылындагы музей хезмәткәре Нурия ханым белдергәнчә, авылда алар гаиләсе заманына күрә ярыйсы гына хәллеләрдән була. Күрәсезме, нинди өйләре булган. Монсында кунаклар, монсында үзләре торган, монсында өй эшләре, ә менә бусы кладовое. Көек авылының нәкъ уртасында берничә урам кисешкән җирдә Абдулла Алишларның йорты булган. Кызганычка каршы, бүгенге көндә инде әлеге йорт сакланмаган, бары тик аларның менә шушы кирпечтән эшләнгән амбарлары гына сакланып калган. Ә архив документларына күз салсак, Көек авылына 1615 елда нигез салына. Әмма моңа кадәр безнең эраның җиденче, сигезенче гасырларында Актай елгасы ярында бик күп күләмдә Имәнкискә һәм Бура чоры кабиләләре яшәгәннәр. Кайчандыр йөзләгән бала укыган Көек мәктәбендә бүгенге балалар санын исәпләргә ике кул бармагы да җитә. Рияз укый торган сигезенче сыйныфта бүген нибары ике бала укый. Кыенлыгы бар инде, укытучы икебездән дә һаман сорап тора, һәр дәрес саен. Мәктәпнең татар теле кабинетында авылдашларына багышлап күргәзмә экспонат та эшләп куйганнар. Ә ике ел элек авыл клубы бакчасында Абдулла Алишның бюстын ачканнар. Бүгенге искә алу чаралары да әлеге скверда узды. Без аны җәлилче буларак беләбез, зурлыйбыз, хөрмәт итәбез. Ләкин Абдулла Алиш ул әле татар әдәбиятында, татар балалар әдәбиятында беренче урынны алып тора торган Тукайдан соң. Тукай шигърияттә булса, Алиш прозада бөек язучыбыз. Абдулла Алишның туганы, мәгариф ветераны Гөлшат апа Сөнкишева әнисе сөйләгән истәлекләр белән уртаклашты. Әнигә 6 яшь вакытта, 1908 елда Алиш туган. Алиш тугачтан миңа кадер бетте. Әллә мин бар, әллә юк дия торган иде әни. Шул кадерле малай туган, малай, нигез саклаучы, нәселне дәвам итүче дип. Ә авыл мәдәният йортында узган әдәби-музыкаль кичәдә район мәктәпләреннән килгән балалар шагыйрьнең шигырьләрен сөйләде, әкиятләрен сәхнәләштерде. Кая барасың болай? Хуҗабыз этен ияртеп урманга утын кисәргә киткәннәр иде. Өебез яп-ялгыз калды. Аны чакырып кайтарырга дип, иптәшләрем мине сайладылар. Синең өең еракмы соң? Әнә теге сукмак безнең өйгә туп-туры алып бара. Шагыйрь истәлегенә багышланган чараның дәвамы борынгы Болгар музей-тыюлыгында узды. Моннан берничә ел элек биредә Абдулла Алишның музее ачылган. Дөрес, әлеге йортның язучыга шәхси бәйләнеше юк. Ләкин бу таш йорт та әдип туган гасыр башында салынган. Ә мондагы экспонатларның байтагы шагыйрьнең шәхси әйберләре. Алишның туганы Гөлшат апа бүген дә буш кул белән килмәгән. Мин сезгә Алиш абыйларның истәлеге итеп иске лампочка дигән нәрсәне нитәм, бүләк итәм. Музей хезмәткәрләре Алишның туганнары белән дә элемтәдә яши. Аның оныгы Тимур белән хәзерге вакытта да, шулай ук музей бинасы ачылган вакытта да ул безгә бик күп ярдәм итте, күп материал калдырды. Мәгълүм булганча, Казанда Абдулла Алиш исемен йөртүче татар гимназиясе дә бар. 2013 елда биредә әдипнең музее ачыла, аның исемендәге премия булдырыла. 2021 елда безнең гимназия ишегалдында бу күптәнге хыялым иде, зур авырлык белән булса да, без аны тормышка ашырдык. Ул Абдулла Алишка бюст куелды. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы татар язучыларына багышлап ел саен Россия күләмендә һәртөрле бәйгеләр һәм әдәби ярышлар уздыра. Бу чараларда Россия мәктәпләренең укучылары, укытучылары бик актив катнашалар. Аларның саны гына түгел, ә географиясе елдан-ел арта бара. Шунысы игътибарга лаек, соңгы елларда төбәкләрдә үзләре дә укучылар, укытучылар бу чараларны бик матур итеп оештыралар. Бүген Алишка багышланган чираттагы бәйгедә җиңүчеләрне бүләкләделәр. Алар арасында Чуашстан һәм Ульяновск өлкәсе дә бар. Һәр елны был изге Болгар җирендә үтә торган Абдулла Алишның конкурсларына, бәйгеләренә, чараларына катнашып киләбез. Узган елны без беренче урынны яулаган идек һәм быел да без беренче урынны яуладык. Татарстан мәгариф министрлыгыннан нинди генә нигезләмә килсә дә, без ах итеп, бик теләп иҗатта катнашырга тырышабыз. Һәм укучыларыбыз ел саен шушы конкурсларда катнашып, бәяле урыннар алалар. Киңәшмәдә киләсе елда әдипнең 115 еллыгын уздыру буенча оештыру комитеты төзелде һәм аның эш планы да расланды. Татарстанның Спас районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Милләттәшләребез кайларда гына гомер итсәләр дә, үзләрен таныта, күркәм гамәлләр кыла. Дондагы Ростов каласында узган сәяхәтебездә без бик кызыклы шәхесләр белән таныштык. Безгә калса, алар турында сез дә белергә тиеш, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Оста куллы, үҗәт милләттәшләребезне күрсәтү, дөньяга таныту безнең өчен бик күңелле, бик рәхәт мизгел. Менә күрәсезме, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бу эшләрне эшләүче, бу мәчетләрне ясаучы, гомумән шушы музейны булдыручы минем янымда. Бу музейны мин ясадым бер ел эчендә. Ну, җыйдым аларга инде экспонатлар инде өмер буе. Ка бардым, аны табып кичердем. Ә менә бу мәчетләрне бит инде боларны үз кулыгыз белән эшләгәнсез. Соң аларны, конечно, мин алар белән занимаюсь бер 20 ел инде эшлим үзләре белән. Йөздән артык мәчетнең макетын ясаган Сабирҗан абый. Беләсезме, иң кызыгы, менә озакламый Ростовта әлеге мәчет салыначак. Әле ул юк, ә Сабирҗан абыйда инде бар. Ә менә әлеге мәчет Ростов татарларының үзәге, ул Ростов шәһәрен бизи. Вот шуларны ясар өчен, шулар өчен айга якын вакыт кирәк. Мин имам идем, мулла идем, исполнял обязанности мулланы, мәҗлесләргә, мәетләр күмәргә, ары бара кирәк, хөрмәтләргә кирәк. Вакыт мин төннәр буе да утырып тора идем качан-качан шуны. Менә монда китапларыгыз да бик А вот күп бу әле. китаплар, вот, вот смотри. Ә болар иске китапларны каян җыйдыгыз? Ә бу карт ба әбиләрне карт китапларны каян монда Ростуда. Ка бара идем мәҗлескә, сорый идем үзләреннән. Алардан бармы китапларыгыз нидә булса, бирегезме үзләрен, бәрмәгез. Вот шуларны мин җыйдым, җыйдым, җыйдым да бер кучага вот шулай куйдым үзләрен. Укылмаган китаплардыр инде болар. Карт yere бу китаплар 200 ел тому назад язылганнары болары. Не прошлом, а позапрошлом веке язганнарыларында. Вот халыкка истәлек калдырыр өчен мин шуны бер кучага җыйдым да, әйтәм, юк, бу вакыт югалмаган, бу вакыт күренеп кала. Халык күрә, халык бара, син киләсең. Менә шундый искиткеч бизәкләр, алар безнең халкыбызның тормышын бизи. Һәм моның өчен без Сабирҗан абыйга рәхмәтле. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Ростов-на-Дону. Алга таба безнең чыгарылышта. Урал сандугачы Гран-приның беренче иясе Руслан Ваккасов. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган телең аркылы. Казахстанда халкыбызның ерак юлга җибәрү йоласын яңарттылар. Менә мин дә китәм ерактарга, туган ягым синнән аерылып. Милли моңнарыбызны тыңлап үскән җырчыларның татарча җырлавына гаҗәпләнәсе түгел. Ә менә рус мөхитендә үскән яшьләребезнең халкыбыз җырларын башкаруы куанычлы. Ничек эләкте шулай түгел, ә чын татар рухы белән. Алар соклану һәм горурлану хисләре уята. Екатеринбургтан Руслан Ваккасов шундый милләттәшләребезнең берсе. Аңа зур сәнгатькә юлны татар җыры ача. Тормышта кайвакыт гаҗәеп күренеш шаһиты буласың. Тимер юл техникумын һәм Урал политехник институтын тамамлаган егет Уралда татар җырларын иң яхшы башкаручылар рәтендә. Сүзебез Руслан Ваккасов турында. Шушы уңыштан соң ул Төмән дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты музыкаль сәнгать кафедрасының эстрада һәм джаз вокалы бүлеген тәмамлый. Екатеринбургта концерт продюсерлык үзәген җитәкли башлый. Мин беренче тапкыр Русланны күрдем татар телевидениесе тапшырулары вакытында. Ул 2000 еллар башы иде, безнең Минем илем дигән тапшыру бар иде. Һәм без аны бик матур итеп җырлаганын да белеп алдык. Урал сандугачы фестиваленең 2008 елдагысында Гран-при иясенә лаек булды. Русланның әнисе Башкортстан Республикасыннан, әтисе Чиләбе өлкәсеннән. Гади генә татар гаиләсе. Абруйлы туган танышлары да юк. Шуңа күрә егетнең тормыштагы бөтен казанышлары үз өстендә эшләү, зур тырышлык һәм сайлаган һөнәрне ярату нәтиҗәсендә барлыкка килгән. Хатыны Анжелика да ирен илһамландырып яшәргә тырыша. Бүгенге көндә Ваккасовларның концерт-продюсерлык үзәге кечкенә генә гаилә эшеннән Екатеринбург һәм Югары Пышма шәһәрләрендә филиаллары булган уңышлы проектка әверелде. Музыкаль студия тәмамлаучыларны Урал һәм Россиянең зур сәхнәләрендә күреп була. Все-таки превалирующий момент – это любовь твоих учеников по отношению к тебе и уважение. Вот что. 2022 елда Руслан Ваккасов Урал сандугачы татар башкаручылар бәйгесенең 15 еллыгына багышланган концертта чыгыш ясады. Бу егетнең иҗат юлы яшь җырчы һәм музыкантлар өчен үрнәк. Дөньяда күп нәрсә белдем. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Үткәннән башка бүгенге юк диләр. Шуңа күрә без халкыбызның гореф-гадәтләрен югалтырга тиеш түгел. Аларда халык зирәклеге, ата-бабаларыбызның күптәнге тәҗрибәсе һәм чын тормыш дәресләре. Шунысы куанычлы, хәзерге вакытта да яшь буынның үткәнгә карата кызыксынуы яңадан туды. Мәсәлән, Казахстан башкаласы Астанада ерак елга җибәрү йоласы үткәрелде. Бу йола нәрсәдән гыйбарәт? Әдилә Төхбәтова белеп кайтты. Менә мин дә китәм ерактарга, Туган ягым синнән аерылып, Туган ягым синнән аерылып, Дусларымды синдә калдырып. Бездә инде татарларда шундый гореф-гадәт бар. Озын юлга чыккан кешеге, кешенең тәненә ак сөлгене, озын ак сөлгене тагалар. Шушы ак сөлге, ак тастымал, шушы юлы ак булсын дип һәм озын юлның билгесе. Шул юлдагы очраткан кешеләрнең уйлары ак булсын, эшләгән эшләре уң булсын дип сөлге такканнар борынгы заманнарда. Менә инде сөлге бәйләнгән, ә хәзер инде өлкән буыннан ерак юлга иң изге теләкләргә һәм киңәшләргә вакыт җитте. Шушы көннәрдә Ислам чит илгә укуга китә һәм бүген ул зур табын артында иң якын дусларын бергә җыйды. Уңышлар телим, тугры дусларың яныңда булсын. Барлык ишекләр ачылсын алдыңда. Амин. Ислам турында сөйләсәк, аның Казахстанда татар мәдәниятен үстерүдә зур ролен билгеләп үтү мөһим. Астана шәһәренең татар-башкорт үзәге активисты буларак, күп еллар арасында Ислам сәхнәдә үзе генә чыгыш ясап калмыйча, яшьләрне дә үзенә җәлеп итте, барысын да халык биюләргә, җырларга өйрәтте. Аның иҗади номерлары Сабантуйда һәрчак массакүләм һәм кызыклы спектакль белән аерылып торды. Моннан тыш, Ислам милли татар кухнясы белән дә бик таныш. Менә сезгә токмач та, чәкчәк тә, бәлеш тә. Ул нинди генә ризыклар әзерләми, һәр хуҗабикә көнләшер иде. Инде укуын бетереп, каникулларга кайтканда безнең урталыкларга килер дип ышанабыз. Zoom белән расстояниедән дә бөтен эшләрне алып барыр, татар эшләрен дә бер-беребезгә булышырбыз дип ышанам. Исән-сау йөреп, бәхетле бул. Рәхмәт. Ак юл булсын сиңа. Рәхмәт. Үз милли традицияләрен, гореф-гадәтләрен, йолаларын һәм бәйрәмнәрен саклау һәр халык мәдәниятенең иң мөһим өлеше булып тора. Алар берничә гасыр дәвамында формалашкан һәм аларда халкының тормыш рәвеше, аның гадәтләре, милли үзенчәлекләре чагылыш тапкан. Шунлыктан бүген безнең төп бурычыбыз, аларны истә тоту һәм буыннан-буынга тапшыру. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Сез дә төбәктәге халкыбызга кагылышлы яңалыкларны, вакыйгаларны җибәрә аласыз. Адресыбыз экранда. Йорт-җирләребез, илләребез имин булсын. Сау булыгыз.